Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина таба кайбер темалар турында. Әфлисун, мандариннар, кыяр һәм помидор яңа ел алдыннан киштәләрдә бәяләр үзгәргәнме? Яңа ел белән кутладылар һәм юл йөрү кагыйдәләре турында искәрттеләр. Чаллы инспекторлары профилактик акция үткәрде. Әфлисун, мандариннар, кыяр һәм помидор бу хәзерге вакытта ихтыяҗ зур булган продуктларның бер өлеше генә. Күпләп сату базарларының берсендә эшләүче хезмәткәр сүзләренчә, товарны кайтарып өлгереп булмый, тиз арада алып та бетерәләр. Бүген безнең төшерү төркеме бәяләрнең ничек үзгәрүен белү өчен базарга юл тотты. Берничәшәр тартма виноград, помидор һәм кыяр. Заһид Юсупов эшмәкәр, ул запасларын тулыландыру өчен Чаллыга Алабугадан килгән. Аның сүзләренчә, сатып алучылар актив рәвештә яңа елга әзерләнә. Шуңа күрә дә товар киштәләрдә озак ятмый, тиз арада сатылып бетә. Сегодня я куплю 5 коробок помидоров, огурцы, ягоды к Новому году. Бәйрәм алдыннан сатып алулар арткан, шуңа күрә яшелчә һәм җиләк-җимешләргә заказны арттырырга туры килгән. В этом году особенно спрос идет на фрукты перед праздником. Ну, где-то увеличили поставки товаров, фруктов и овощей 2-2,5 более раз. И это, думаю, еще придется увеличить за эти дни. Товар белән тәэмин итүчеләр дә йоклап ятмый, бәяләр арта. Хаклар уртача 20-30%-ка үскән. Помидор 50 сумга кыйммәтләнгән, аны хәзер килограммын 250 сумга алырга була. Гөмбә бәясе 80 сумга артып, килосы 300 сумны тәшкил итә. Перед праздником остается где-то 4-5 дней, уже цена, естественно, поднимается на все 20-30 рублей. И основной спрос идет, ну, можно сказать, на любой фрукты. В первую очередь мандарин. Абхазия мандариннары 180 сум тора. Элек ул 30 сумга очсызрак иде. Эшмәкәрләр билгеләп үткәнчә, килограммы 2500 сум торса да, черешняга да сорау зур. Яшелчә һәм җиләк-җимеш исә Россия, Бразилия, Төркия, Перу һәм дөньяның башка илләреннән кайтарыла. Лилия Гатина, Эльмира Гайнадинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бүген Чаллы автоинспекторлары профилактик акция үткәрделәр һәм кабат юл йөрү кагыйдәләре турында искәрттеләр. Яңа ел алдыннан машина йөртүчеләргә бүләкләр дә тапшырылды. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. 2022 ел нәтиҗәләре буенча Чаллыда 16 яшькә кадәрге балалар катнашындагы 97 авария теркәлгән. 30%-тан арткан очракта Чаллылар автомобиль тәгәрмәче астына үзләренең савсызлыклары аркасында эләккән. Хәзер мәктәп каникуллары башланды. Автоинспекторлар ата-аналарга балаларның иминлеген кайгыртырга киңәш итә. Акцентирует внимание маленьких пешеходов на том, что кататься на ледянках и тюбингах следует только в специальных отведенных местах, не допускать нарушения правил дорожного движения в присутствии детей, проявлять особую осторожность при движении на автомобиле в дворовых территориях и подъезде к пешеходным переходам. Профилактик акция яңа ел алдыннан гадәттәгечә дәүләт автоинспекциясе тарафыннан үткәрелә. Алар белән бергә яшь инспекторлар да кисәтү плакатлары белән юлларга чыга. Аларга юл хәрәкәте кагыйдәләре турында искә төшерү, белешмәлекләр һәм яктылык кайткаручы элементлар тапшыру мөһим. Прикрепи значок к одежде. В темноте он помогает заметнее, чем прежде. Светом классно отражает, чтобы водители авто вас заметили легко. Про светоотражатели правильно говорят, ночью плохо видно. Освещения иногда нету в некоторых местах. Поэтому всегда должны быть. Особенно или светлая какая-то одежда, чтобы видно было издалека. Чаллы юлларында профилактик чаралар 2022 елның 31 декабрына кадәр дәвам итәчәк. Машина йөртүчеләрне игътибарлы булырга чакыралар. Бу көннәрдә генә түгел ди автоинспекторлар. Һәр вакыт игътибарлы һәм сак булу сорала. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Тиздән чыршы базарлары ябылачак, әлегә алар эшли. Безнең төшерү төркеме берничә нокта буенча йөреп чыгарга булды. Безнең хезмәттәшләребез беркемдә сатып алмаган ылыслы агачларны ни эшләтүләре турында белергә теләделәр. Яңа ел алдыннан чыршы һәм нарат бәясе дә ничек үзгәрә, тулырак алдагы материалда сөйләрбез. Бүген Маргарита Попкова пихта ботаклары сатып алган, аларны вазага куячак һәм ылыслы агачның хуш исе яңа ел якынлашуын искә төшерәчәк. Шулай кәефтә күтәрелә ди ул. Елочку уже купили, я просто хочу еще веточку на кухню поставить, чтобы на кухне был запах Нового года. Иң күп сату декабрьнең соңгы көннәренә туры килә ди сатучылар. Ну, мы цены не держали, уступили всем
Ну вот 30-31 уже сегодня 29 цена снизились, на немножко скинули мы. Начинаем от 400 рублей, есть 500, есть 600 есть. Берничә көн элек нарат хакы 600 сумнан башлана иде, ә хәзер 200 сумга арзанрак ди сатучылар. Узган ел белән чагыштырганда ылыслагачларның бәясе бераз артты. Логистика һәм чимал бәяләре дә үзгәрде. Дорога дорогая сейчас, говорят, они так. Елки подорожали, то есть сами, сосны подорожали сами по себе. По городу на 50% меньше завоз елок, сосен. Предполагаю, 31 числа по городу елок не будет. Һәркемдә сатып алмаган чыршы һәм нарат агачлары бушлай биреләчәк. Еш кына аларны авылда яшәүчеләр алып китә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Камчатка балыгы һәм улдыгы чалларны сөендерүен дәвам итә. Тем яратучылар өчен ерак көнчыгыш балыкларның зур сайлау мөмкинлеге. Бәйрәмнәргә чавыча, акбалык һәм чын улдыкны 31 декабрьгә кадәр Green сәүдә үзәгендә беренче катта алырга мөмкин. Камчатка балыгы һәм улдыгы сәүдә ярминкәсе яңа елга яңа әзерләнгән деликатеслар белән сөендерүен дәвам итә. Раштуага да ерак калмый. Бәйрәм өстәлен улдыктан башка күз алдына китерү кыен. Эш сәгате башлануга ук сатып алучылар чиратка тезелә. Чаллар белдергәнчә, шәһәрдә яңа тотылган балык сатып алу бик җиңел түгел. Ә Камчатка балыгы күргәзмә ярминкәсендә исә продукцияның сыйфатына шик юк. Ну, икра свежая, не то что в банках. Это вот к Новому году взял. Специально за рыбкой, за икрой. Ну, к Новому году сам Бог велел. Невестка приезжает и говорит: папа, салат с красной рыбой. И посмотрел там вот этот красная рыба сверху с икрой. Вот этот ей на салат купил. Камчатка балыгы һәм улдыгы сәүдә ярминкәсе бу юлы чалларга салкын һәм кайнар ысул белән ысланган балык продукциясының 35тән артык төрен калып килгән. Сатып алганнан соң балыкны тундыргычка куярга була, шуннан соң бәйрәм өстәленә. Дөрес иткән очракта продукция тәм сыйфатларын югалтмый. Хит продаж у нас чавыча, царица лососевых рыб. Смотрите, как она лосится. Это натуральный рыбий жир, омега-3, омега-6. В ассортименте есть таймень, клыкач, белорыбица, палтус, тунец, белуга. Очень большой выбор у нас. Очень хорошая икра у нас, прям крупнозернистая, к новогоднему столу. Камчатка балыгы һәм улдыгы Green сәүдә үзәгендә беренче катта 31 декабрьгә кадәр эшләячәк. Кру автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Откройте вклад в Акбарсбанке и получите шанс выиграть сертификат на 100 тысяч рублей на покупку бытовой техники или 3000 рублей на продукты. Подробнее на akbars.ru. Встречай Новый год с дальневосточными деликатесами. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 26 по 31 декабря. ТЦ Грин, первый этаж. Остановка Глобус. Оформите кредит в Акбарсбанке по ставке от 4,5% и получайте кэшбэк за ежемесячное погашение. Оставьте заявку на akbars.ru. Уникальное предложение от магазина «Светофор» на БСИ. Мясо свинины на кости 179 рублей 90 копеек за килограмм. Голень индейки 189 рублей 90 копеек за килограмм. Форель непотрошенная 456 рублей 30 копеек за килограмм. Набережные Челны, БСИ, Старосармановская, 3. Сатып алдым кэшбэк, сатып алдым кэшбэк. Акбарс банкның Мир дебет картасы һәм бар нәрсәгә 10% кэшбэк белән бу процесс бер кайчан да тукталмаячак. Акбарс онлайн кушымтасын урнаштырыгыз һәм картаны бушлай рәвештә рәсмиләштерегез.